Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын игълан иткәндә, телебез рухи яктан берләштерүче зур көч дип белдергән иде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Нәкъ шушы сүзләрне шигар итеп Мәрҗани мәчетенең мәдәни үзәгендә түгәрәк өстәл оештырылды. Гамле әңгәмәдә хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда катнашты. Тарих, әдәбият һәм дин галимнәрен берләштергән түгәрәк өстәл дөнья тарихында татар факторын барлауга багышланды. Чараны башлап җибәргән галимә Альбина Валиева Болгариядә һәм Европа илләрендә татар теле һәм мәдәниятен саклау буенча оештырылучы чаралар турында сөйләде. Болгариядә стажировка үттем һәм анда университетта эшләдем. Шул вакытта ук инде менә татар халкының шушы каюлы күн сәнгатен дөньяга күрсәтәсем килде. Һәм минем докторлык диссертациям да шушы темага багышланды. Әлеге тема бу китапны мин хәзер икенче тиражын чыгардым. Чөнки беренчесе инде аның күптән таралып бетте. Бу дөньяның төрле илләрендә, зур китапханәләрдә, Италиядә, Оксфорд университетларында һәм гомумән күп илләр бу хезмәт белән кызыксындылар. Индус Таһиров мондый хезмәтләр халкыбызны дөнья күләмендә танытуга ярдәм итә. Кем күпме генә әйтсә дә, татар халкының киләчәге бик зур. Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез дә уянды дип сөйләде ул чыгышында. Татарны бетерергә тырышулар инде 1552 елдан бирле бара. Ләкин татар исән. Аны бетерергә тырышучыларның күбесе юк бу дөньяда. Татар бар. Алай гына да түгел, аның әле киләчәге бийек. Мин инде әйтә алам, менә әйткәнем дә бар, кабатлап әйтәм. Татарлар кояш тирәсендә җир ни кадәр әйләнсә, татарлар шул кадәр булачак. Аларның дәүләтләре шушы рәвештә бийек дәүләт булачак. Ул булачак, әлбәттә, монда бернинди шик тә юк. Ни өчен дигәндә, чөнки татар тарихта чарланган, чын мәгънәсендә ныклы халык һәм бетмәс халык. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Ильяс Җиһаншин татар халкы тарихында мәдрәсәләрнең әһәмиятен ассызыклап, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында мәдрәсә шәкертләре белән үткәргән чараларга тукталды. Менә мондый чараларның иң мөһимлеге шунага бәйләнә. Фикер алышканнан соң менә моннан шул сөенеп кайтып, мин менә үзебезнең ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә шәкертләре, мугаллимнәре белән без аны уртага салып шушы фикерләрне без аралашып, алар белән алыша торган булабыз. Һәм шулай ук шушыннан танышкан, алар белән аралашкан галимнәребезне шулай ук мәдрәсәгә китереп шәкертләр белән очраштырабыз икән. Ул яшь буынга аны җиткергәннән соң аның сакланачагы я булмаса аның дәвамы бар икәнен без беләбез. Сүз чыгар шагыйрьләрдән хикмәт берлән дигән илгәрләребез. Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис та татар факторын әдәбият, сәнгать үсеше аша бик үзенчәлекле аңлатты. Гомумән татар халкы турында менә шушылай зыялы кешеләр белән менә ике Таһиров кебек академиклар белән күренекле рәссамнар, күренекле язучылар, күренекле галимнәр, күренекле артистлар, сәнгать әһелләре, сынлы сәнгать әһелләре белән һәр вакыт сөйләшеп торырга кирәк. Чөнки сөйләшү ул бит әле халкының казанышларын барлау, я аның проблемаларын күрү. Шушы проблемаларны хәл итәргә юллар эзләү дигән сүз. Менә бүгенге түгәрәк өстәлдә нәкъ шушы юнәлештә барды. Гамле әңгәмә барышында Ринат ага Харис нәтиҗәле иҗаты һәм цивилизацияләр диалогы кыйммәтләрен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Роза Мира алтын медале белән бүләкләнде. Рәхмәтләр сезгә. Рәхмәтләр. Шушындый ук дәрәҗәле бүләк Ильяс Җиһаншинга һәм татар театры тарихын өйрәнүче яшь галимә, актриса Гөлнара Хәйруллинага тапшырылды. Мәдәниятләр диалогы, милләт ара һәм дин ара тынычлык Татарстанда гасырлар буена килгән традицияләргә, гади кешеләрнең яшәү рәвешенә һәм дәүләт сәясәтенә нигезләнгән ориентир дип белдерде бүләкләрне тапшырганда Европа Азия халыкара гуманитар академиясе президенты Энгель Таһиров. Мин бер олы хыялый фикер йөрткән идем. Инде күптән татар халкының иң олы сыйфаты нәрсә икән дигәндә, шушы аны инде 1000 төрле әйтеп була, ләкин аның тынычлык тудыра икәнлеген
Менә шуның өчен ул бейек тә, шуның өчен ул мәңгелек тә, шуның өчен ул олы табыш юлында да. Түгәрәк өстәлдә яңгыраган һәр чыгышны чараның модераторы Альбина Вәлиева мәкалә итеп әзерләп, фәнни журналда бастырырга җыена. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.